Безнең тормыш күз белән кош арасы. Күз ачып йомган арада узада китә. Сугышчан конфликтларда башын салган яугерләребез, тормышының асылына да төшенмәгән 18-20 яшьлек егетләребез язмышы үтә дә аянычлы. Исән имин әйләнеп кайтканнары төзәлмәс йөрәк ярасы алды. Гомерләре өзелгәннәрнең туган йортлары ишеген бары тик кайгылы хәбәр какты. Үрнәк авылында гомер кичерүче Фәһимә һәм Рәвил Әмәлековларның Газиз уллары Разикның да 1985 елда Әфган җирендә гомере өзелде. 17 май аның туган көне. Әгәр исән булса, аңа агымдагы елда 56 яшь тулган булыр иде. Батыр авыл егетен искә алырга, аның туган йорты диварына тактаташ урнаштырырга аның сугышчан дуслары, район вәкилләре, туганнары, авылдашлары, мәктәп укучылары җыелды. Разик Рәвил улының хәрби хезмәткә ничек алынуы, аның гомеренең соңгы көннәре хакында очрашуда дуслары бәян итте. Миңа китәргә вакыт җиткәчтән 27 сентябрь көнне медкомиссия үткәчтән безгә повестка бирмәделәр. Bizler anda spravkalar, характеристикалар яуый колхоздан кемнәргәдер dediler. Бик әз генә повесткалар алды да. Без тиз генә кайтып, шул җитмәгән справкаларны җыйдык та киттек Радиклан кире Яркегә. Шуннан Яркегә килгән, миңа бирделәр дә сразу повестка, Радикка опять бирмәйләр. Кая синең Чилинский, син комсомольский билетин куя диләр. Шуннан Радикның комсомол түгел, комсомолга кірмәгән булган, мин беспартийный идем. Ну, беспартийный, значит, син бармайсың диделәр. Повестканы башка кешегә бирәбез диделәр. Юк, инде иптәш лейтенант нәмә эшләйбез. Бер нәрсә эшләйек ди. Кирәк булса, мин белгән булсам инде партиягә да кергән булырым ди. Мин бүген китәргә кирәк диде. Шуннан ул чаклы патриотизмны күрсәткәч инде мин сезгә ди комсоргның адресын бирәм ди, барып сөйләшеп карагыз диде. Аның өйнә киттек комсоргның. Без военкоматтан безгә срочный комсомольский билет кирәк дип безне алып килделәр да. Комсомольский билеткә выписывать бирдек. Изгенә бер уже кичиткән я караңгы төшә башлады. Без барып шушы соңгы повестканы Радик алды. Үзе теләп Афганистанга икәнен без уже 95% беләләр инде почти. Анда белеп бардык, теләп бардык. Шуннан кайдарга чыктык. Яңгыр ява, сентябрь 28 инде бу. Торабыз остановкада бер КамАЗ чырады. Янтуган перкискә чакны кайттык та КамАЗдан. Наша җыелып куян аркылы сөргән җирсеннән кайттык. Довольно шундый. Все повесткалар кулда. И икенче көнне, өченче көнне уже чакта киттек шулардан. Яңгыр яуган көндә Радик белән инде көн саен очраштык. 4-се, 5-се, 6-се, 7-се. 7-се көнне Радик кайдап китте, минем постта туктап, обстрелга бәктем дип, шулай броняларын карап бердек ичә кайда метиналарын выезддан кайтып киләдер. Оннан ничектер миңа юл төшеп, мин аның кырына тоже бардым. Кичкене барсам, Радик грустный шундай 7-се көнне мине каравылга куйдылар дип, мен эшләп каравылга куйдылар, син бит әле яңа выезддан кайттың. Ну, кешеләр дикшәнәк кенә булды. Фәлән дигән барсы да отказать иттеләр. Мин алай итәлмәдем инде. Мин выезддан кайттым дип әйтәлмәдем. Ана БТРларын куйдым дип. Үзләр йөрсеннәр. Ике җиргә дә йөрмәйм дип, шулай довольный ана. Грустный ана, недовольный түгел. Грустный аерылыштык соңгы тапкан. Төне буе обстрел булды. Иртәнге сәгать иртән инде мен крупнокалиберный пулеметта кулаклары ишетмәй җөнләп бой зарядларны заряжать берем. Иптәшләр шешеп шикеләләр, мен халык да шешеп шикеләләр, мин ишетмәйм. Шуннан чакырып алды да берсе, "Ты знаешь, что у тебя же друг погиб?" Я там как кто? Он же там карауле. Вот именно в карауле он погиб. Шулай торып 7 июньнән 8 июньгә катып килә, Радик халак булды. Радик он был парень, звезд с неба не ловил, парень скромный был. Тише воды, ниже травы, но своего не упустит. Службу нес, как говорится, справно. Вот когда он погиб, я был в командировке на Саланге, Ильгиз, по-моему, тоже был в командировке. Версия гибели, есть 3 версии гибели. Ну, точно он погиб именно на посту, именно в карауле, это стопудовая версия. Парень он хороший был, простой,
Нормальный татарский, русский парень, деревенский. Чарада сугышчан туганлык Бөтен Русия ветераннар иҗтимагый оешмасының Илеш районы бүлекчәсе җитәкчесе Флорис Онурлыгаянов, Русиядә саф Илеш бүлекчәсе рәисе Разиф Шәйхайдаров, сугышчан хәрәкәтләре һәм хәрби хезмәт ветераннары катнашты. Авылдашы Сүлтә улы мәчетенең имам-хатибы Мөнәвис Низаметдинов Радикка багышлап язылган шигырен укып ишеттерде. Илләр тыныч, күкләр аяз иде. Утка кирде яп-яш егетләр. Һәм күпмесе Радик Дускай кебек чит җирләрдә шаһид киттеләр. Китте алар, гөрләмәде туйлар, тумый калды күпме балалар. Мәңге уңалмаслык яра белән картайдылар күпме аналар. Соңгы шартлау, туктап калды мизгел, мәңгелеккә солдат атлады. Әйтерсеңлә матросовлар кебек күкрәк белән дотны каплады. Соңгы шартлау, һәм үзелде моңнар, һәм киселде нәсел җепләре. Әйтер сүзләрендә әйтелмичә тынып калды гармун телләре. Солдат булып калган егетләрне онытмыйлар дуслар, танышлар. Сагынышып шаулый карт имәннәр, башын игән таллар, камышлар. Искә алыйк бездә геройларны, киләчәктә һәр чак, хәзердә солдат булып калган бу егетләр мәңге калсын безнең хәтердә. Сугыш 5 кенә хәрефтән торган сүз. Күпме газиз баласын югалткан әниләрнең гомерлек ярасы ул. Радикның әнисе Фәһимә инәй бүген кече кызы Гөлчәчәк белән гомер кичерә. 8нче дистәсен тутырган ак инәй. Бүген күз яшьләре аркылы имин тормыш теләде ул барчасына да. Радик улымны искә алып килгәнегез өчен барыгызга да зур итеп рәхмәт. Күкләр аяз булсын, илләр тыныч булсын. Сау сәламәт булып, яшәргә язсын барыгызга да зур итеп рәхмәт. Радикның сугышчан һәм тормыш юлы турында бик күп җылы сүзләр, хатирәләр яңгырады. Соңыннан егетне 1 минут тынлык белән искә алдылар. Йорт диварына урнаштырылган тактаташ ачылгач, барлык чарада катнашучылар авыл зиратына юл тотты. Снаряд кайпылчыкларыннан вафат булган Радик Рәүил улы Мөлековның каберенә барды. Чәчәкләр салып аны искә алды. Әфган сугышы турында хатирәләр әнә шулай батыр ир-егетләребезнең исемнәрен мәңгеләштереп хәтерләрдә саклана. Киләчәк бүген ул авыр еллар турында белеп, Әфган сугышы ветераннарын исләреннән чыгармасын өчен мондый гамәлләр бик мөһим. Луиза Шарафетдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.